Сәлеметсез. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Өлешчә мобилизацияләнгән әлмәтлеләрне зурлап озаттылар. Ознакай укучылары углерод изе белән таныша. Калабызда өлкәннәрне зурлыйлар. Бүген иртән Нефтче мәдәният сарае алдында тантаналы рәвештә өлешчә мобилизацияләнгән әлмәтлеләрне озату булды. Батыр ир-егетләр аларны көтеп калган якыннары белән без дә аралашып кайттык. Бүгенге иртән Нефтче мәдәният сараенда узатырган башка чаралардан айрата моңсулыгы да ватанпәрвәрлеге белән дә аерылып тора. Әлмәт ир-егетләрен өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә озата. Агрегатта йөрим, мотористка 7 ел эшләдем. Батыр решился барып илне сакларга. Җиңү белән бабайларны искә алып, бөтенесен искә алып, бүтән илне дуслаштырып, Алла бирсә Алла теләсә кайтырга язсын, барыбызга да исәнлектә, саулыкта. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләр һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү буенча районда махсус ярдәм штабы эшли. Шуңа күрә егетләрне озату алдыннан барысы да кирәкле документларны тутыралар. Шул исәптән кредит каникуллары буенча да биредә үк мобилизацияләнүчеләр өчен төшке аш оештырылган. Һәркемгә юлга корып аяклар тапшырылды. Элеккеге спецназчы буларак махсус операция башлангачта Дамир Баталов үз теләге буенча хәрби комиссариатка килә. 7 апрельдән башлап Украинада 3 ай булып кайта. Бүген ул да биредә. Дамир махсус хәрби операциядә катнашу тәҗрибәсе белән бүлешә. Минем җегетләргә бер генә теләгем бар, исән-имин туган якларына, әти-әнисенә, гаиләсенә әйләнеп кайтсыннар. Егетләр, без сезгә ышанабыз. Удачи сезгә. Хәрби комиссар Ришат Сабиров һәм район башлыгы Тимур Нугуманов мобилизацияләнгәннәргә уңышлы хезмәт итеп бергәләп туган якка әйләнеп кайтуларын теләде. Район башлыгы иратларның эш урыны саклап калыначагын вәгъдә итте. Әлмәтле батырларга рухны күтәрүче сүзләрне дин әһелләре дә җиткерде. Без веры никто не живет на свете. Вера у всех есть во что-то, чего-то. И поэтому верьте, что вы вернетесь. И надейтесь, что вы сделаете все хорошее, благое, и вас любят и ждут дома. Урамда исә оркестр уйны якыннарына изге теләктә калучы һәм кайтуларын көтүче гаилә әгъзалары. Яңгырлы иртә булуга карамастан Нефтче мәдәният сарае алдында бик күп әлмәтлеләр җыелды. Һәркем якыннарын озата һәм бары тик исән-имин әйләнеп кайтуларын гына тели. Провожаю своего мужа, сын в Луганске служит. Вот такие дела. Сейчас әйләнеп кайтсыннар. Чтобы вернулись счастливыми, радостными, чтобы к нам вернулись. Хәерле сәгатьтә дип егетләребезне озатасы гына кала. Без дә аларга исән-имин әйләнеп кайтуларын телибез. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрне озату штабын шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җитәкли. Мобилизацияләнгән кешеләрнең туганнары бу штабка барлык социаль һәм көнкүреш мәсьәләләре буенча мөрәҗәгать итә ала. Элемтә өчен кайнар линия телефоны 88553 260101. Башка темаларга углерод изе нәрсә ул һәм аны ничек эзләргә? Татарстан мәктәп укучылары бу турыда аңларга өйрәнәчәк. Ознакай шәһәре гимназиясендә Татнефть компаниясе ярдәме белән әлеге темага өйрәтү, аңлату дәресләре уздырылды. Теманың дәвамы алдагы материалда. Сентябрьдән ноябрьгә кадәр укыту өйрәтү кысаларында чаралар Баулы, Азнакай, Лениногорский, Әлмәт, Түбән-Кама, Бөгелмә һәм Зәй районнарында уза. Барлык чараларда Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән бушлай үткәрелә. Бу яңа формат яшүсмерләргә тикшеренүләр нәтиҗәсендә мөстәкыйль рәвештә яңа белем тупларга мөмкинлек бирә. Безнең өйрәтү тикшеренү дәресләре быел углерод изе темасын яктырта. Гомумән, углерод ул экология белән бәйле булган мөһим темаларның берсе. Татарстан мәктәп укучылары һәм укытучылары арасында инде билгеле булган нефть кухнясы проекты 2017 елдан бирле тормышка ашырыла. Укыту тикшеренүләренең исеме углерод изен эзләп дип атала. Ул көз дәвамында Татарстан Республикасының 7 районында узачак. 2,5 мең яшүсмер шәхси тикшеренү чемоданнарын алачаклар. Бүгенге дәресләр барышында укучыларга менә шундый чемоданнар таратылачак. Әлеге фәнни тикшеренү чемоданнарының һәрберсенең үзенең исеме бар. Мәсәлән, менә бусы питание продукты дип исемләнгән. Шунысы кызыклы. Һәр укучыга әлеге чемоданнар эченнән үзенчәлекле бүләкләр дә чыгачак. Дәреснең иң кызык мизгеле дә шул чемоданнарны ачу булгандыр. Мне все очень понравилось.
Мне достался велосипедный замок. Это специальные насадки для крана. Их надевают и не экономят воду. Әлеге өйрәнүләр ярдәмендә укучылар үз тормышларында углерод изен исәпли һәм аны киметү чараларын уйлап таба алалар. Biz экологияны ничек сакларга икән белдек, һәм безгә бик шуды, безгә бүләкләр бирделәр. Здесь прекрасные организаторы, очень интересно все рассказывают, прекрасные подарки, очень понравилось мне. Укучыларга шулай ук файдалы киңәшләр тупланмасы комикслар да бирелде. Дәресләрдә Азнакайның төрле мәктәпләреннән 8нче сыйныфта укучы 150 бала катнашты. Соңыннан һәр укучыга дәресләрдә катнашу турында таныклык тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә социаль яклау бүлегенең ветераннар советы вәкилләре «Молодой душой» федераль проектының җиңүчеләре. Алар үз идеяләрен тормышка ашыру өчен грант тотканнар һәм хәзер Бөгелмәдә яшәүчеләрне Скандинавия йөреше белән шөгыльләнүгә җәлеп итәләр. Тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. 1, 2, 3 безнең кулда көч. Скандинавия йөреше дәресләренә килүчеләр әлеге сүзләрне кабатларга ярата. Башта кичкенә генә физик күнегүләр, аннары спорт сөючеләр, балалар паркы буйлап йөрергә чыга. Менә шул рәвешле өлкән яшьтәге бөгелмәләр инде 1 ай дәвамында сәламәтлекләрен ныгыта. Я директор комплексного центра «Радуга», в принципе, автор этого гранта. Мы работали, конечно, в тесном сотрудничестве с Надеждой Васильевной, с инициативной группой моих ветеранов, которые у меня при центре есть, ветераны социальной защиты. Вот. Это они были инициаторами создания этого клуба. Значит, скандинавская ходьба у нас организована при центре. Но занятия мы вынесли сюда в парк, потому что здесь и красиво, и значит, есть и дорожки соответствуют, то есть все условия имеются. Әлеге проект грантлар конкурсы ярдәмендә тормышка ашырыла. Откан грант акчасына спорт инвентарь алганнар. Скандинавия йөреше белән шөгыльләнергә теләүчеләрнең барысына да таяклар тараталар. Аларны балалар паркына керү җирендә өләшәләр. Сәламәт тормыш рәвешен сайлаучылар аз түгел. Төркемгә көн саен яңа әгъзалар стәлә. Буклеты розданы по городу, значит, и мы приглашаем, по телевидению приглашали. Любой пожилой человек может к нам прийти и заниматься. У нас понедельник, среда, пятница, здесь в 16 часов мы всегда собираемся при хорошей погоде. Скандинавия йөреше белән теләсән инде әзерлек дәрәҗәсендә булган кеше шөгыльләнә ала. Табибларның күзәтү нигезендә шул ачыкланган. Үпкәләрнең вентиляциясе яхшыра, мускулларның чыдамлыгы һәм тонусы арта. Кәеф күтәрелә. Бөгелмәлеләр дә көн саен шуны раслый. Бик кызык бу әйбер Скандинав йөреше. Бик тә икән шәп, бик тә икән кызык, һәм бик тә файдалы. Мин исә сизәм, йөрисе килә. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе Яңалыклар вакыты. Халыкара өлкәннәр көне алдыннан бик күп оешмалар хәйрия акциясы үткәрә, концертлар, кызыклы спектакльләр һәм әби-бабайларны яхшы сүзләре белән шатландыра. Мәсәлән, ветеран-инвалидлар тернәкләндерү үзәгендә өлкәннәр көненә багышланган бәйрәм концерты узды. Пожилые люди требуют особого внимания. Они прожили долгую жизнь, кто-то прошел из них войну, у кого-то жизнь была нелегкая. Чыннан да әби-бабайлар ярдәмгә мохтаҗ, ялгыз калганнар бигрәк тә. Хәйрия акциясе барышында Әлмәтләр Җәлил картлар һәм инвалидлар интернет йортында яшәүче өлкәннәр өчен киемнәр, гигиена чаралары, медикаментлар, азык-төлек һәм башка кирәкле әйберләр җыйдылар. Дали буквально клич и были удивлены тому, что наши дети вместе с родителями очень активно стали участвовать в этой акции. Акциядә катнашучыларга яхшылык бүләк ит хәйрия фонды директоры Гөлнара Аюпова рәхмәт хатлары тапшырды. Шәһәр институтлары, балалар бакчалары, мәктәпләре һәм яшүсмерләр клублары алар барысы да «Согреем теплом бабушек и дедушек» хәйрия акциясе турында ишетеп тиз арада күчтәнәчләр җыя. Моннан тыш ветеран үзәгендә килгән уку йортлары студентлары ял итүчеләргә концерт номерлары әзерләгән иде. Оля Бәйрәмалова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген 12-нче пенсионерлар спартакиадасы башланды. Гадәттәгечә аны Әлмәтнең ветераннар советы оештырды. Күңеле белән яшь бабайлар иң беренче көч сынашкан спорт төре бильярд булды. Катнашучылар арасында 69-71 ел уйнаучы 90-ны куа торган бабайлар да бар.
Бильярд считается самый популярный вид спорта, самый доступный для пенсионеров, где люди отдыхают, общаются, чай пьют. Бильярд пенсионерлар өчен иң популяр спорт төрләренең берсе. Кешеләр аралаша, чәй эчә, уйный. Хәзер инде 12нче спартакиада. Катнашучылар бүген гадәттәгедән күп. Барлыгы 79 кеше катнаша. 32 человека. Ну и вот самый старший возраст у нас идет 80 и старше 12 человек. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.